Башкорт тарихы йылы сиктерендә ошо көндәрдә Туймазы районында башкорт ырулары кору үтте. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшырыбыз студияда Гөлсемә Иштанова, программабыздың кунагы филология фәннәре кандидаты, Бөтендөня башкортлары корылтайы башкарма комитеты агзаһы Искәндәр Сәйдбаталов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Искәндәр Әсәлович, бына башкортларның 40-тан ашу ырыуы барлыгы билдәле, әмма бына ниңәлер телмәребездә без бары тик 7 ырыу берләшмәһе тураһында гына беләбез һәм телмәребездә кулланабыз дигәндәй. Ни өчен бына ошо башка ырыуларыбыз безнең исәптә барһанда юк дигәндәй төшеп калган улар безнең хәтеребездә. Нигә без улар белән исәпләшмәгәнбез? Нисектер бына ошо ырыу телдәре улар үзенең роль уйнаганмы? Бұл бик қатмарлы процесс, бик қатмарлы һорау. Бер яктан караганда, безнең стандарт башкорт мәдәниятебез ул совет заманында барлыкка килгән һәм уның нигезенә тел яһәтеннән сыгып та, шундай стереотип яһәтеннән сыгып та, әлбиттә, бына өлгеле башкортлар, улар фәкать Башкортстандың таулы һәм далалы көньяк, көнсыгыш өлешендә яшәйләр дигән фикер таралган булган, әмма халыктың аңында, халыктың шундай киң фикерендә ул бер касан да бердән бер фикер булмаган. Икенче яктан карасак, Ете дигән хан ул борын күплекте аңлаткан, ул сакраль хан булган, ягъни Ете ханы изгелекле хан дип ханалган. Шуга күрә халыктың совет заманындагы халыктың аңында бына ошо Ете ыру дигән төшенсә бөтә башкортларга таралып киткән һәм хәтергә аңга һеңгән. Ягъни Ете ыру дигәнебез ул безнең күп ырулы башкортлар дигән аңлатырга тиеш. Чөнки Ете ыру төшенсәһенең бик шундай тар аңлаешы бар. Ул тәүсиратта ул Ете кыпсак ыруының Ете тармагын аңлаткан. Шуннан һуң ошо Ете ыру кыпсактар улар Башкортстанның төньягында бик иркен, бик күпләп яшәгәс, Башкортстанның көньяк ыруларының барһына ла бына ошо Ете ыру төшенсәһе кулланыла башлаган. Аҙаҡ инде бөтә башкорттар шулай ук күп күмәк булган башкорт ырулары бына ошо күмәклекте Ете ханын кулланып аңлата һәм дә сагылдыра башлагандар. Был тимәк бер нисек тә бына ыруларның теленә, диалекторга бәйле түгел. Дөресен әйткәндә, башкорт халкында шундай үзенчәлек бар. Ыру сиктәре тел, диалект, һөйләш сиктәре менән бер касан да тап килмәй. Буның ике генә осрагы бар. Пермь краенда яшәгән гәйнә башкортлары гәйнә һөйләшендә һөйләшәләр, чөнки уларның биләгән территория компакт һәм улар бүтән башкортлардан айырым итеп изоляцияла яшәйдәр дип әйтеп була. Чөнки уларның башка башкорт ареалдары менән арасында 50 километр ер бар. Кара урмандар ята. Кара урмандар ята дип әйтеп булмай, әмма ысынлап та халык күпләп яшәмәгән, шундай буш урманлы төбәк бар. Ошо ара ул 19-нчы буатта барлыкка килеп, хәзерге вакытта ла бар. Әмма бүген бына ошо кара урман аша гайнә башкортларына ла юл ярыла, шулай бит. Ысынлап та халкыбыз бер-бере менән аралашуды, бер-бере менән туташып яшәүде бер касан да ташламаган, әмма кайһы бер вакыттарда ул шундай аралашуу локаль булган, ягъни гәйнәләр улар Башкортстандың төньягында яшәгән ырудаштар, милләттәштәр менән аралашкан Хамар, Ырымбур башкортлары үҙара һәм дә Башкортстандың көньягы менән Силәбенекеләр безнең төньяк көнсыгыш менән. Әмма бына башкорт ырулары күршеләр менән аралашкас, бына ошо бәйләнеш, ошо бергәлек тойгыһы ул сиктәргә карап та, административ реформаларга карап та бер нисек үзгәрмәгән һәм дә халык барыбер үзен бердән башкорт халкы булып тойган. Бына һуңгы ел эсендә мәгълүматлар буенча 2 тиштән ашау ыру йыйыны үткәрелгән. Бына был сараның әһәмияте ничек дип баглайга? Бына тап ошо кара урмандар аша башкорт ыруларының бер-беренә юл ярыуы, аралашуы, әллә элекке мөнәсәбәтләрдә кабаттан тергәдәме?
Башкорт халкы ниндәй генә үзгәрештәр кисерһә лә, ниндәй генә тарихи шарттарда яшәһә лә, ошо ыру бүленешен, ошо ыру структурасын һаклагас, ул файдаһыз түгелдер дигән фикердәмен. Һәм дә 2021 ел, бына ошо ел Башкорт Корылтайы тарафынан Башкорт тарихы елы дип игълан ителгән һәм ошо ел тотышлайы менән борынгы гореф-гадәттәрне, борынгы матур йолаларны тергедеү әләме астында үтә. Әйтергә кирәк, ыру йыйындары быелгы елда әүдемләшкән, әмма уларның яңы Башкортстандың тарихында бик бай тарихы бар. Чөнки беренче ыру йыйыны 1993 елда Юрматы ыруының йыйыны булган. Шуннан һуң да ошо йыйындар тора-бара дәвам иткәндәр, Юрматылар йыйынган, Бөрьәндәр йыйынган, Табындар йыйынган. Шуннан 2012 елда улар яңы һулыш алган. Быга өлгүне Гәрәй ыру башкортлары күрһәткән Краснокама районында. Улар йыелып, Корбашын һайлап, иҗтимагый советін һайлап, әүдем эшкә тотынгандар. Һәм дә инде 2019 елдан башлап тора-бара ошо юнәлеш, ошо хәрәкәт бик зур яелеү, бик киң яелеп алган. Шуны ла әйтергә кирәк, бына ошо елдагы интенсивлык ул былтыргы елдың пандемия елы булганы менән дә бәйле, чөнки күп кенә 20 елга планлаштырылган күп кенә сара ошо елга китте. Шуга күрә ысынлап та ел башында азна һайын дип әйтеп була, төрле ыруларның йыйындары үтә барган һәм әйтергә кирәк, был процесс туктамаслык процесска инә, чөнки ул дәвам итә. 30-сы Ягъни быел гына үтте лә, ырулар йыйыны туктап калды түгел, тимәк артабан да дәвам итәсәк. Әйе, чөнки яңы ырулар кушыла. Мәсәлән, 30 октябрьдә Алла бирһә Мәсетле районында Кошсу ырыуы йыйына, шунан һуң башка ыруларның йыйындары ла планлаштырыла, һәм дә ошо йыйындарның сиктәрендә бик күп мөһим, халыкты ысынлап та борсыган бик күп мәсьәләләр карала, иҗтимагый советтар һайлана, улар эште башлай һәм район аша, төбәк аша бик күп яңа проекттар, бик күп яңа фикерләр, бик күп төрле хезмәттәшлек үткәрә башлай. Был үз сиратында гражданлык ямгыятын үстерүгә булышлык итә дип иркенләп әйтә алабыз, шулай бит? Әйе, ысынлап та, чөнки ырулар йыйындары, ыруларның хәрәкәттәре ул ердән, ул граждандардан горизонталь рәвештә сыга торган оешканлык, инициатива, һәм ул ысынлап та халыктарның, кешеләрнең бер-береннән үз туган йөрдәреннән ситләшүзе еңгергә ярдәм итә. Ягъни был илһөярлек тә, шул вакытта үзеңнең туган ил алдындагы бурысыңды гомумән туган ирдә ярату дигәнне лә аңлата. Шулай бит. Бuna кайбер бер фикерләр бар, урта буатка кабат әйләнеп кайту, диләр. Ырулар йыйын үткәрү. Дөресен әйткәндә, был төптән яңылыш фикер, чөнки ысынлап та ыру дигән төшенсә, айырылса уны рус теленә племя итеп тәрҗемә иткәндә, ниндәйдер артта калу, ниндәйдер борынгылык менән ассоциациялана. Әмма ырулар башкорт халкының бик борындан килгән һәм бик озайлы вакыт эчендә башкорт халкын оештырган, башкорт халкының булмышын сагылдырган структуралар булып тора. Әлбиттә, улар үзенең юридик, үзенең шундай борынгы ысын эстәлеген 19-сы буатта ук югалта башлагандар, әмма халык мына ошо ыру хәтерен хәтерләй, ошо ыру кемлеген хәтерләй, тимәк, ул халыкка кирәк. Һәм дә ошо хәтерләү, ошо кемлек ул хәзерге замандың, постмодерн заманының күп кенә проблемаһын сисергә ярдәм итә. Чөнки бүгенге көндең иң мөһим проблемаларның бере ул ситләшү. Ягъни кешене
үзенең туган төяге, үзенең яшәгән урыны, үзенең күршеләре, үзенең тугандары, хатта үзе менән бәйләгән нәмәләр юк диярлек. Бик күп Глобальләшү заманында яшәйбез, шулай бит? Әйе. Руса әйткәндә отчуждение, ягъни күп кенә илдәрдә, шул ук Рәсәйдә кешеләрнең иң төп мәсьәләһе, иң төп һорауы ул мин кем булып торамын, мин кеммен дигән һорау. Бына ошо ырыуҙар хәрәкәте, ошо ситләшеүҙе, ошо кемлек кризисын еңергә ярдәм итә. Сөнки кешенең ырыуы булһа, димәк, уның туган ере лә бар, уның кайтыр ере бар, уның тугандары бар, уға табигатьтән бирелгән ниндәйдер сифаттар бар, уға битараф булмаган кешеләр бар, уның таяныр терәге, уның үсер нөктәһе бар. Ягъни мин кем дигән һорауга төп һорауга җавап, ә бына был мин кем дигән һорау, ул әлбәттә бына әлеге вакытта Рәсәйдә барган халык исәбен алу кампаниясының төп һорауларының бере дип әйтергә мөмкин. Шулай бит. Бына кайбер бер халыклар ошлай тарих тарафынан онытылмаган өчен, исәптә лә ханда ла булган өчен төп мөһим сара. Шулай бит килешәһегездер. Әйе, ысынлап та халык исәбен алу ул илебез масштабында бик мөһим сара, чөнки нәкъ бына ошо сара кешеләрнең нисек итеп көн күргәнен, ниндәй шарттарда яшәгәнен күз алдына килтерергә ярдәм итә, икътисади үсеште планлаштырырга ярдәм итә, һәм дә ысынлап та Рәсәйдәге халыктың аңы менән ниндәй процесстар үткәнен дә бик асык итеп сагылдыра. Ә бына телсе буларак һез бу вакыйгадан нинди һөҗүмләр көтәһегез? Мин был вакыйганан ысынлап та бер генә нәмәне көтәм, ул Рәсәйдәге кулланылышта булган, географик таралышта булган телдәрде һәм уларның үсеш, үзгәрү тенденцияларын күрһәтә торган бик яхшы күрһәткес. Чөнки алдан ук бирелгән исемлектәр юк, алдан ук бирелгән варианттар юк, һәм дә һәрбер кеше үзенең милләтендә, туган телендә, куллана торган телдәрендә фақат үз ирке менән күрһәтә. Һәм телдәргә әһәмият бирелгәне ул шулай ук куаныслы хәл, чөнки телгә берничә һорау бирелә, уларның шулай ук телдәрде белү генә түгел, куллану тураһында мәгълүмат индерелгән. Шуңа күрә социолингвистлар өчен был бик мөһим һәм файдалы материал булмакчы. Димәк, мөһим иҗтимагый сәяси кампаниялар катнашыгы дип әйтәбез тамашачыларыбызга. Шулай бит, һәргә әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Артабанда уңышлар теләйбез һәм башкорт йыеннарында сорашырга булһын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла филология фәннәре кандидаты, Бөтендөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты агзасы Искәндәр Сәйдбаталов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.